Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Инна Аллаһ ла янзуру иля аҗсамикум ва ла иля суворикум, валакин янзуру иля кулубикум ва а'маликум". Бу хадисне күбебез ишеткәнебез бар, үзебез дә сөйлибез. Гарәпчәсен булмаса да, татарчасын яки русчасын сөйлибез. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрбез әйтте, Аллаһ Тәгалә безнең тәннәребезгә, гәүдәләребезгә, безнең э, кыяфәтләребезгә карамый. Бик көчле, матур кешеләр бар. Кечкенә генә зәгыйфь, аяклары нечкә, ябык кына кешеләр бар. Әйе. Әллә нинди, әллә нинди борецлар, боксерлар бар, әллә нинди, әллә нинди спортсменнар бар. Бар постельдә, кроватьта ятучы, э, ике аягына баса алмыйча авырулар бар. Менә шуларга барыбызга да, көчлеләргә дә, байларга да, 2 метрлы буйлыгына да, метр 60 сантиметрлы кешеләргә дә карата бу э, бер хадис. Аллаһ Тәгалә сезнең кыяфәтләрегезгә, Аллаһ Тәгалә сезнең тәннәрегезгә карамый. Нәрсәгә карый икән Аллаһ Тәгалә? Сезнең байлыгыгызга, сезнең йортыгызга, сезнең машинагызга карамый. Ә менә монда без килсәк, кем нинди машинада килде? Әгәр дә ул бик яхшы Мерседеста яки Поршта килсә, аны бер төсле каршы алабыз. Әгәр дә хәерче генә бер девяткада, шестеркада килсә, аңар әле карыйбызмы, юкмы? Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә безгә әйтә, кыяфәтегезгә дә, машинагызга да, сезнең 2 метр буегызга да карамый, нәрсәгә карый? Вәләкин янзуру иля кулубикум ва амаликум. Аллаһ Тәгалә сезнең калебләрегезгә, күңелегезгә карый. Күңелегезгә, душагызга чистамы, юкмы? Иң беренче күңелне әйтә, аннан соң әйтә әгъмаликум, сезнең гамәлләрегезгә. Аллаһ не смотрит на ваши э, на ваш рост, на ваше положение, на ваше богатство. Аллах смотрит на вашу душу и ваши деяния. Менә деяниедән дә алданрак душа килә, калеб килә. Әгәр дә шушы калеб чиста булмаса, күпме генә эшләсәк тә, эшләгән эшебез әле Аллаһ каршында кабул буламы, юкмы? Шуның өчен Пәйгамбәребез үзенең дә икенче бер хәдисендә Әлә инна фил җәсәди мудгатун иза салаха салаха җәсәду куллу ва иза фасада фасада җәсәду куллу әлә ва һия кальб. Пәйгамбәребез әйтә, белегез, тәндә бер кечкенә генә ит кисәге бар. Маленький кусочек мяса. Кечкенә генә ит кисәге бар. Шушы кечкенә генә ит кисәге әгәр дә сәламәт булса, сәламәт булса, чиста булса, ак булса, прозрачный булса, бөтен тән дә сәламәт булыр. Әгәр дә шушы кечкенә генә ит кисәге сәламәт булмаса, бөтен тән дә сәламәт булмас, бөтен тән дә чирле булыр. Белеп торыгыз, ул күңел, ул калеб, ул душа. Менә шушы калеб турында, душа турында, нәфес турында Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръән Кәримендә Әш-Шамс сүрәсендә нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә ант итеп әйтә, клянется. Үзебез бер кешегә бер әйберне ышандырасыбыз килсә, валлаһи биллаһи дибез. Таллаһи, валлаһи, биллаһи өч төрле ант дөрес. Валлаһи, биллаһи, таллаһи Аллаһ белән ант итеп әйтәм. Ә без кайбер вакытны кечкенә вакытта икмәктер, ипидер, әнидер, әпи, ә, әтидер, фәләндер, төгәндер дип, хәтта әйбер белән дә ант итә идек. Әйбер белән ант итү, клясться вещами или чем, чем-то таким природным, это прерогатива Всевышнего. Аллаһ кына ант итә ала. Аллаһ Тәгалә ант итә ай белән, кояш белән, җир белән, күк белән, таш белән, инжир белән, лимон белән, анда виноград белән, нәрсә белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Үзенең әйткән сүзләрен тагы да бәндәләр ышансыннар. Если хотим продать вещь, мы говорим, валлахи, клянусь Всевышним, это вот так вот, никакого там э, проблемы нету, не битый, тегеләй булай, чистый. Нәрсә генә ант итмибез, шушы әйберне сатыр өчен, шушы әйберне үткәрер өчен. Әгәр дә ялганга ант иттек икән, аның кәфарәте бар. Күп ант итәргә кирәкми. Күп ант иткән саен кеше шикләнә башлый, бу алдыйдыр, наверное. Аллаһ Тәгалә бер урында 11 мәртәбә ант итә. 11 раз клянется Всевышним, прежде чем сказать два слова. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәш-шамси ва духаха. Кояш һәм аның нуры белән ант итәм. Клянусь солнцем и его сиянием. Карагыз, солнце. Ничә миллион еллар, ничә миллиард еллар шушы кояш яктыртып тора. Без әйтәбез, природа создала, это создано природой. Так природа. Природа, природа, шул природа кояш бар, ай бар, йолдызлар бар. Әйе, анда бернинди хаос юк. Аллаһ Тәгалә айдан соң кояшны, кояштан соң анда йолдызларны, җәйдән соң көзләрне, көздән соң кышларны, кыштан соң язларны китерә. Бөтен сан әйләндереп тора. Никакого хаоса нет, там порядок. На каждой доли, доли, доли секунды порядок. Әгәр дә бер генә секундка, бер генә милли, миллисекундка әгәр дә үзгәреш булса, миллион елга ул үзгәрер иде. Хәзер әйтәбез, потепление анда э, идет во всем мире потепление идет, э, всемирное потепление, всемирное похолодание дибез. Аллаһ Тәгалә белә кайчан аны эшләргә. Көтеп торабыз, кыямәт кайчан була, менә шул вакытны кыямәт дип әйтәләр колдуннар анда э, предсказательләр. Кирәкми. Аллаһ Тәгалә белүче, шушы кояшларны да, айларны да, йолдызларны да чыгаручы, булдыручы Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә ант итә, "Вәш-шамси ва духаха". Кояш һәм аның нуры белән ант итәм. Клянусь солнцем и его сиянием. Вәл камари иза талаха. Һәм дә ай белән һәм дә айдан кояш артыннан бара торган ай белән ант итеп әйтәм, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. И луной, когда она следует за солнцем. Ван-нахари иза джаллаха. Көндез белән шушы караңгылыкны каплаган көндез. Көндезне кап, каплый нәрсә? Караңгылык. День покрывает ночь, ночь покрывает день. Менә шушы әйбер булмаса, җәмәгать, без үлер идек. Ял итә алмас идек, йоклый алмас идек. Карагыз анда э, ярты ел э, төн, ярты ел көн булган җирләр бар, Мурманскида, башка җирдә. Әйе. Анда ничек итеп ураза тотырга, кеше ничек итеп ял итәргә, анда үзләренең э, программаларын меняют, үзләренең расписаниеләрен, э, распорядокларын алмаштыралар. Әз генә үзгәреш булса, бер-ике көн йокламыйча карыйк әле. Две ночи не поспать, все, неделя, все, неделя ты не человек. Бер атна без кеше була алмыйбыз, ике төн йокламасак яки бер төн йокламасак. Аллаһ Тәгалә шушы айны, кояшны, караңгылыкны, яктылыкны безгә бирмәсә, шуны алмаштырып тормаса, кыямәт булыр иде, үлер идек. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләгә кыямәт булдыру бик җиңел. Кояшны мәшриктан чыгармый, мәгрибтән чыгара да, кыямәт җитә. Вән-нахари иза җәлләһа һәм көндез аның көндезлекне капланган караңгылык белән ант итеп әйтәм. Вәл-ләйли иза ягшаһа һәм төн белән яктылыкны каплаган төн белән ант итеп әйтәм. И ночью, клянусь ночью, которая покрывает день. Вәс-самаи ва ма банаха. Күк белән клянусь облаками, клянусь небесами. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ма банаха" и клянусь тем, кто его построил. Шушы шушы күкләрне, шушы һаваны, шушы асман, асман диләр гарәпчәдә, э, үзбәкчәдә асманны, шушы һаваларны, шушы болытларны, шушы нәрсәне тизгән Аллаһ үзе белән ант итә. Клянусь собой, который построил вот эти небеса. Вассамаи ва ма банаха, ван нафси ва ма сawwaha. Вән-нәфси вә мә сәүвәһә, Аллаһ Тәгалә әйтә, нәфес белән, клянусь душой, которая природно знает, как себя защитить. Шушы нәфес, шушы күңел белә, кайсы яман, кайсы яхшы. Кечкенә бер балага әгәр дә бер конфет бирсәң, ул нишли? Ул елмая. Әгәр дә ашаган конфетын тартып алсаң, ул бала нишли? Җылый. Шушы бала да белә, кайсы яхшы, кайсы яман. Кем яхшы, кем нәрсә? Аллаһ Тәгалә безнең нәфсебезне яратты да, шушы нәфес белә. Бу хәраммы, хәләлме? Нәфес чувствует. Но шайтан әйтә, юк ди, начар булса да аша ди, начар булса да эч ди, начар булса да типтер ди. Вот шайтан всегда нас научает на, на плохое. Но душа знает, что плохое, что хорошее. И Всевышний клянется вот той душой, которая знает, что плохое, что... То есть в природе уже душа создана так, чтобы различить плохое от хорошего, халяльное от харамное. Фәәлһәмәһә фуҗураһа вә тәкъваһа. И Аллаһ Тәгалә шушы күңелгә нишләде? Шушы яхшылыкны, яманлыкны, хәләлне, хәрамны Аллаһ Тәгалә күңелгә өйрәтеп куйды. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән җибәрде. галимнәр җибәрде, Аллаһ Тәгалә дин җибәрде һәм әйтте, өйрәнегез. Кечкенәдән үк өйрәнегез. Акны карадан, хәләлне хәрәмнән, менә шушы күңелегезне өйрәтегез, диде. Карагыз, Аллаһ Тәгалә ант итеп әйтә. Нәрсә белән ант итә? Кояш белән ант итә. Ай белән ант итә. Аллаһ Тәгалә көндез белән ант итә, төн белән ант итә. И днем клянется, и ночью клянется, и луной, и солнцем, и душой клянется, и 11 клятв. И после, только после этого Аллаһ Тәгалә переходит к тому, что Он хочет сказать. Аллаһ Тәгалә үзенең теләгән әйберен безгә ышандырасы килә һәм менә шуның әһәмиятен, шуның әһәмиятен безгә Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди? Кад әфләхә ман зәккәһә. Кад әфләхә ман зәккәһә. Тәхкик, поистине, тәхкик дигән сүз, кад дигән сүз точно, поистине. Татарда шундый сүз бар. Тәхкик әйттем бит. 100% я это сделал, яки 100% я это сказал дигән сүз. Кад дигән хәреф килсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, кад әфләхә ман зәккәһә. Шушы күңелен, шушы җирәген чистарткан кеше ул котылды. Преуспел и вошел в рай тот, кто очистил свою душу дигән сүз. Димәк, нәрсәдән башлана бөтен эш? Бөтен эш башлана душадан, күңелдән. Намаздан да түгел әле, уразадан да түгел әле, җәмәгать. Ураза да, намаз да, зәкят та, хаҗ да, башка изгелекләр дә безгә без кабул була, безнең Аллаһ каршында дөрес була, әгәр дә без чын күңелдән эшләсәк ул әйберне. Урысча әйтмешли, чистой душой, кальбус салим. Кад афляха ман заккаха, преуспел, вошел в рай тот, кто очистил свою душу от грехов и неверия. Иң зур гөнаһ нәрсә, җәмәгать? Иң зур гөнаһ кеше үтерү түгел әле. Иң зур гөнаһ анда әти-әниеңне рәнҗетү түгел әле. Иң зур гөнаһ анда нәрсәдер тагы эшләү түгел әле, зина кылу түгел. Ул гөнаһлар. Ләкин аннан да иң зур гөнаһ это неверие. Неверие и жить без закона. Менә шуның өчен шушы кечкенә генә ит кисәге сәламәт булса, бәндә үзен контролирует итә ала. Әгәр дә кечкенә генә ит кисәге, маленький кусочек э, мяса, так скажем, если будет здоровый, то мы можем контролировать себя. Әгәр дә юк икән, шушы пычрак икән, шушы җирәк әгәр дә чистармады икән, шуның шул вакытны бәндә бөтен гөнаһларны эшли. Все равно аңар нәрсә эшли ул аны. Чөнки күңеле аның пычрак. Бар калеб өч төрле бар калеб. Күңел бар өч төрле. Бар кальбе салим. Кальбе салим дигән сүз сәламәт калеб. Һәр вакыт яктып тора, янып тора торган, яктырып тора торган, кешегә яктыртып тора торган күңел бар. Бар шундый кешеләр. Аның күзенә карыйсың, күзенә карап йөрәге күренә, күңеле күренә. Ул шундый чиста. Аның белән сөйләп була, аның белән э, елмаеп була, аның белән көлеп була, аннан киңәш алып була, можно у него и советы спросить, и все, что свое интимное ему рассказать, он тебе всегда поможет. Кальбе сәлим, чөнки аның нәрсә диләр? Зеркало души. Глаза зеркало души или наоборот, душа, э, шушы күзгә карап, кешенең күңелен ничек беләсең? Кальбе сәлим. Сабый баланыкы шикелле кальбе сәлим булырга тиеш. Аны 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 ничек белергә? Аны синең Аллаһ Тәгаләгә булган мөгамәләң белән белеп була. Как можно узнать, как можно соизмерить или дать оценку, сделать ревизию этой душе? Салим он или не салим? Здоровый или нездоровый? Әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләне таный икән, Аллаһ Тәгаләдән курка икән, әйе, Аллаһ Тәгаләнең фарызларын, ваҗибларын, Аллаһ Тәгаләнең биргән әмерләрен үти икән, аның күңеле чиста. Аллаһ белән чиста булган кеше бәндәләр белән дә чиста була. Аллаһ белән чиста булган кеше хатыны белән дә, балалары белән, хәтта дошманнары белән дә чиста була. Кальбе салим. Икенчесе бар кальбел марид, авыру, больная душа. Больная душа. Больная душа ул мунафикның ул тегеләр янына бара, аларча эшли. Болар янына бара, боларча эшли. Аннан соң вроде бы стесняется то, то, что он так двуличничал, мунафикланды. Әйе, тегендә эзләнә, монда эзләнә, тәүбә кыла, тегеләй әйтә, болай әйтә. Аны кафир дип әйтеп булмый. Ләкин ул бичара мескен, ул та үзен сам себя не может найти, потому что душа аның мариз, душа больная. Өченчесе бар кальбел мәййит, үлгән күңел. Отвергает все. Аллаһны да отвергает, пәйгамбәрләрне дә отвергает, Магомед саллаллаху алейхи салям да отвергает, Иисус Христосны да отвергает, беркемгә ышанмый. Неверующий человек, аның күңеле үлгән. Аңар күпме әйтсәң дә, әйтмәсәң дә бесполезно. 70 тапкыр әйтсәң дә бесполезно. Бар шундый туганнарыбыз, бар шундый дусларыбыз, бар шундый күршеләребез, которых мы хотим притянуть в мечеть, хотим, которые хотят, чтобы вместе с нами молились, которые чтобы постились. Бер әйт, ике әйт, өч әйт. Әгәр дә шушы әйберләр сиңа булышмаса, бесполезно. Аның өчен нәрсә кирәк? Дога гына кыр. И Раббым, тәүфик бир моңар. Тәүфик бир хатыныма, тәүфик бир үземә, тәүфик бир балаларыма. Әйткәннән соң, менә шушы шартларын үтәгәннән соң дога гына кирәк. И Аллаһ Тәгалә үзе белә аңар кайчан тәүфик бирергә, иншаллаһ. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, шушы күңел, күңел, нәфес өчен нишләргә тиеш без? Дога кылырга тиеш. Бер дога бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәрвакыт ул доганы укый иде. Аллаһумма ати нуфусана тaqваха ва заккиха анта хайру ман заккаха анта валиюха ва маулаха. Үзебез генә булдыра алмыйбыз, сами не можем никак до конца очиститься. Или сами не можем сохранить вот эту чистоту. Нишләргә кирәк? Аллаһыдан сорарга кирәк. Аллаһумма ати нафси тaqваха. И Раббым, минем күңелемә тәкъвалык бир. Вә зәккиһа, чистарт аны пычраклардан, ширектән, ялганнан, монафиклыктан, көферлектән, башка төрле кабахәтлекләрдән, пычраклардан, нәҗисләрдән үзең чистарт минем күңелемне. Вә зәккиһа, әнтә хайру ман зәккаһа. Син генә, Раббым, минем күңелемне шулай чистарта аласың дип, без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш. Юк, үзем булдырам, үзем сакланам. Нинди генә анда чибәр кызлар булса да, мин үзем саклана алам. Үз-үземне саклый алам, телемне саклый алам, анда күземне саклый алам димәгез. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, чөнки шайтан 80 яшьтә дә котырта, 18, 38, 28-дә дә котырта. Әйе, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Аллаһумма ати нәфси тәкъваһа. И Раббым, минем күңелемә, нәфсемә чисталыкны бир, тәкъвалыкны бир. Вә зәккиһа анта хайру ман зәккаһа. Һәм шушы күңелемне минем чистарт, синнән башка беркем дә минем күңелемне чистарта алмый. Ничек тикшерергә безнең күңелебез, безнең душабыз, безнең нәфсебез, әйе, чиста микән, дөрес микән? Бар аның юллары. Есть пути для того, чтобы как индикатор проверить, насколько чиста наша душа. Коръән күпме укыйбыз көненә? Яныбызда Коръән бар, яныбызда CD-лар бар, яныбызда флешкалар бар. Нәрсә генә юк бүгенге көндә. Элек әйтә идек, юк, заманасы шул инде, бетерделәр коммунистлар бөтен Коръәннәрне дә яндырдылар, тегеләй болай. Бар бөтен нәрсә бар. Беркем дә бер сүз әйтми. Шушы Коръән яныбызда торган Коръәнне ятыр алдыннан укыйбызмы бер 10-15 аят? Атнасына ничә тапкыр укыйбыз Коръәнне? Ярый инде Коръән укымадың. Яткан вакытта аятел көрсине ничә тапкыр укыдың? Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаха иллаллаху валлаху акбар ла хаула ва ла куата илля биллахил алиил азим дигән зикр тәсбихларны иртә кич шушы зикр тәсбихларны ничә тапкыр әйттек? Кул әгъуду би раббил нас, кул әгъуду би раббил фалак, кул һуаллаһ шушы муавизатайн шайтаннан, җиннән, төрле пәриләрдән, зәхмәттән, көнләшүчеләрдән, башка төрле сихердән саклана торган Кул әгъуду би раббин нас, кул әгъуду би раббил фалакларны, кул һуалларны көненә ничә тапкыр укыдык? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһумма салли аля саййидина Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибраһима ва аля али Ибраһима, иннака хамидун маҗид дигән салаватларны көненә ничә тапкыр әйттек? Менә әгәр дә шушы әйберләр булмаса, Коръән укылмаса, зикер әйтелмәсә, пәйгамбәребезгә салаватлар әйтелмәсә, юк, чистармый калеб, чистармый күңел. Аллаһ Тәгалә анда бер кечкенә генә кара точка сала. Черная точка, нокта, нуктату сауда. Кечкенә генә кара точка. Икенче көнне тагы укымадык, тагы кечкенә генә кара точка. 365 көн укымасак, менә 365 точка була шушы йөрәгебездә. Укымаган өчен, намаз укымаган өчен, и кап-кара була да, и аны бетерергә бик каты авыр була. Шуның өчен күңелебезне нәрсә белән генә чистарта алабыз? Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: Әла би зикриллаһи татмауннул кулуб. Рагд сүрәсенең 12 аятында Аллазина аману ва ятмаинну кулубухум би зикриллаһи әла би зикриллаһи татмаиннул кулуб. Мөминнәрнең йөрәкләре Аллаһ Тәгаләне зикр итү белән генә тынычлана. Белегез, йөрәкләр Аллаһ Тәгаләне зикр итү белән генә тынычлана һәм паклана. Кинога бардык, временно тынычландык. Хоккей футболга бардык, временно тынычландык, казалось бы, немножко расслабились. Балалар белән уйнадык та, туйдык, киттек. Хатын белән яттык та, эшебезне бетердек тә киттек. И душа что-то ищет, еще что-то ищет, нәрсәдер җитмәгән шикелле. Тукта әле, менә хәзрәт шулай дип әйтте, тегеләй дип әйтте. Нәрсәдер җитмәгән шикелле. Бер кайчан да ни хоккей белән, ни футбол белән, ни хатын белән, ни икенче хатын белән, ни Башка төрле хатыннар белән дә күңел тынычланмый беркайчан да. Нәрсә белән күңел тынычлана? Әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһны зикр итү белән, намаз уку белән, төннә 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 белән торып, бөтен кеше йоклаган вакытта төннә белән торып, җылы-җылы ике рәкәгать намаз укып, и Раббым, менә минем шундый проблемаларым бар. И Раббым, минем балам тәүфиксыз. И Раббым, минем хатыным тыңламый. И Раббым, үземнең эшләрем бармый. И Раббым, вот шуларны җылы-җылы Аллаһ Тәгаләдән сорап, шушы сәҗдәдә вакытта күзләр, күз яшьләребез чыгып, күңелләребез тынычланды икән, димәк, все, йокнуло дигән сүз, дөрес дигән сүз. Шунда күңел тынычлана, күңел чистара да, аннан соң уйлыйсың, карале, я ведь был не прав. Оказывается, без хатынны сүктем, әти-әнине сүктем, алар белән риза булмадым. А дело, оказывается, во мне. Менә шушы хатын тыңламавым да минем шушы үземнең ихлассызлык булуыма, эш бармавым да минем менә шушы үзем дөрес итеп э, дусларым белән мөгамәлә кылмаганмын. Ә менә шулай кирәк иде, үзеңнән башларга кирәк икән. Душа это как сосуд. Бер идеш, э, үзбәкчә әйтмешли, бер савыт. Шушы савыт пычрак булса, пычрак савытка әгәр дә бик яхшы ага торган балны салсак, бер кеше эчми ул балны, ашамый ул балны, чөнки ул сосуд пычрак иде. Нәҗис иде андан. Гафу итегез, бук маңка иде анда. Чөнки посуда была нечистая. Что бы ты туда ни положил, нормальный человек не будет оттуда кушать. И шуның өчен менә иң беренче шунда бал саласыңмы, май саласыңмы, ит саласыңмы, нәрсә генә салсаң да, шушы сосудны иң беренче җуырга кирәк. Нәрсә белән җуырга кирәк? Зикр белән, тәсбих белән, Коръән белән, намаз белән. Башка бер нәрсә белән дә җуылмый ул. Муллалар чакыртып, өшкерүчеләр чакыртып, теге өшкерүчене чакырттым, а что-то ул слабыйрак өшкерә. Әйдә әле тегеннән Буадан чакырабыз, анда Арчадан чакырабыз. Анда бик яхшы өшкерүче бар икән. Теге өшкерүче килә дә, каршыңа бер колонка куя да, микрофоннар куя да, кычкырып аятел көрсине укый да, калтыранып каласың да, ой, миндә шайтан бар икән дисең. Бар, конечно, синдә шайтан, потому что намазыңны вакытында укымадың. Әти-әниеңнең хәлен белмәдең, апа-сеңлеләрнең хәлен белмәдең, мескеннәргә ярдәм итмәдең. Әйе, тәкәбберләндең. Аллаһ биргән нигъмәт белән, Аллаһ биргән байлык белән әллә кем булдың да, оныттың үзеңнең авылдашларыңны да, туганнарыңны да. Шул синдә шайтан. Кирәкми сине эшкерергә, таяк белән кирәк сине эшкерергә. Аллаһыга кайтырга кирәк. Менә шушы душа Аллаһ Аллаһ Тәгалә ничә тапкыр әйтә? 11 тапкыр ант итә дә, клянусь, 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 кад афлаха ман заккаха. Освободился. Рәхәтлек тапты кем? Шушы күңелен чистарткан кеше. Ва кад хаба ман дассаха. Хәсрәттә калды, җәһәннәмгә эләкте. Шушы күңелен, шушы күңелен кәферлектән сакламаган кеше. Шуның өчен бөтен нәрсә йөрәктән башлана. Душадан башлана, шушы э, нәфестән башлана. Шушы нәфсебезгә хуҗа була алсак, нәфсебезгә хуҗа була алсак, ул вакытны фәрештәләрдән дә өстенрәк дәрәҗәгә җитәбез. Чөнки фәрештәләрдә, фәрештәләрдә бар акыл, но нет желания, теләк юк. Хайваннарда бар теләк, акыл юк. Ә бездә адәм баласында бар гакыл да, бар теләк тә. Әгәр дә беренче теләгебезне алдан җиртсәк, хайваннан да түбән дәрәҗәгә төшәбез. Ә беренче гакылыбызны, нәфсебезне алдан җиртсәк, ул вакытны фәрештәләрдән дә өстенрәк дәрәҗәгә менәбез. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә әйе, күңелләребезне чистартырга, пакьларга насыйп әйләсен. Нинди генә булса да кимчелек булса, авырлык булса, кемнәндер эзләргә түгел, үзебездән табып, тәүбә кылып, күңелләребезне менә ничек итеп э, казанны жуган шикелле, күңелләребезне тәүбә белән, истигъфар белән жуырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ ал-гаффара ли ва лакум.